Дуслар, сәламәтлекне һәр чак кайгыртырга кирәк. Бүген без сезгә маска ясарга өйрәтәбез. Моның өчен безгә мамык тукма, резинкалы тасма, без һәм җәлпәк тимер чыбык кирәк булачак. Баштан безгә тукманы 3 өлешкә бөгәргә кирәк. Баштан тигезләп куябыз. Һәм яхшылап бөгеп чыгабыз. Бөгелгән җирләрен үтүкләп чыксагыз да була. Хәзер тимер чыбыкны алабыз һәм кырыйларыннан тишекләр ясыйбыз. Бу тишекләргә без резинлы тасманы кертәбез. Менә шулай бер якка кертеп җибәрдек һәм икенче яктан да кертәбез. Чыбыкны уртагарак урнаштырабыз һәм моннан бәйләп куябыз. Дуслар, резинлы җепне алганда, сез аны менә шулай өлчәргә тиешсез. Баштан борындан аласыз, аннарысын колакларыгыз артыннан китерәсез һәм аска төшерәсез. Ул менә шундый озынлыкта булырга тиеш. Хәзер без килеп чыккан конструкцияне тукымага урнаштырабыз. Өскә тимер чыбыкны куябыз, тигезлибез. Кырыйлардан менә шулай резинка чыгып тора. Баштан бер ягын каплыйбыз, тигез тотарга тырышабыз, аннарысын икенче ягын. Хәзер инде масканы кисәк тә була. Аны менә шулай астан алабыз, борынга китерәбез һәм тимер чыбыкны борында беркетәбез. Аннарысын резинкаларны алабыз һәм колакларга элеп куябыз. Менә шундый маска килеп чыкты. Дуслар, маска ул бердән бер саклану чарасы түгел. Кулларыгызны юып йөрергә онытмагыз. Сәламәт булыгыз.